Надир әфәнди, каләп тапшыруыннан нәрсәләр көтәсез? Нияз әфәнде, кешеләрне илһамландырам, бергәләп, әкренләп. Галәмне яулыйбыз. Әйе, башта кешеләрнең аңын үстерәбез, үзебезне дә үстерәбез. Оннан соң галәмне инде яулыйбыз, біз бит татарлар. Тыштан карасаң, кешеләр уйный, дельфиннар уйный. Икесе дә шул галәмнең энергиясе белән уйный. Минем проектым бар, космоста, җир шары өстендә, орбитада йортлар төзү. Әйдәгез, балалар, нинди җавап? Ике атнадан бәлки бар. Электр самолетларны төзи башларбыздыр. Безнең җир ул изге урын. Бөтен җир изге урын. Һәр агач изге, һәр хайван изге, һәр кош һәм зәңгәр күк тә изге. 10 мең кешене алып, үз йортында, галәмдә сәяхәт итәсең. Сәлем, эфирда каләп тапшыру. Бүген бездә кунакта Надир Бахавиев. Надир, хуш килдең. Исәнмесез, Гөлшәшәк? Исәнмесез? Надир Бахавиев, ракеталар конструкторы, аэрокосмик инженер. Казан шәһәрендә туа, 1999 елда Каига укырга керә. 2002 елда гаиләләре белән Америка Кушма Штатларына күченәләр. Анда Эмбри Ридл аэронавтика университетының бакалавриатын, 2012 елда Пердью университетының магистратурасын тәмамлап, аэрокосмик инженер һөнәрен үзләштерә. X-Core Aerospace һәм Mason Space Systems космик агентлыкларында эшли. 2013 елда Калифорния штатында Багавеев Corporation дип аталучы шәхси космик ширкәтен оештыра. Багавеев Corporation кешелек тарихында беренче тапкыр 3D принтерда бастырылган двигатель ярдәмендә хәрәкәтләнә торган ракета ясап чыгара. Галәм турында нинди китаплар укырга тәкъдим итәр идегез? Ракеты и люди. Черток белән язылган бер китап. Ул черток ул Королёв белән эшләгән фәнни кеше, ул шул идарә итү, ракеталар управлениесен белгән бик көчле профессионал. Анысы инде профессиональ яктан, шул ук вакытта күбрәк фантазияны аша торган фантастик китаплар, кинолар түгел, китаплар яхшырак, чөнки алар синең башыңда күбрәк фантазияны үстерә. Шул Айзек Азимов, Урсула Ле Гуин, Рэй Брэдбери, шундый авторларны укырга тәкъдим итәм. Аннан башка гадирәк фантастик түгел, мәсәлән, Чайка по имени Джонатан Ливингстон дигән китап бар. Һәм энциклопедиялар. Энциклопедиялардан мин балачакта булганда шул әти сатып алган миңа Dorling Kindersley, ниндидер британ энциклопедиялар ясау урыны, шул космос турындагы энциклопедия. Аннан да бик күп итеп информация алдым. Һәм энциклопедияларны уку кызык түгел дип уйлыйсың да, әмма һәр статья белән ниндидер яңа бер нәрсәне табасың. Шуңа күрә кайвакыт китап бездә искиткеч китапханәне ачканнар. Шунда барып, җәяү барыбыз да, монда фантастика, монда энциклопедия, икесен дә алыгыз, башларыгыз әллә кая очып китсен. Шундый тәкъдимем бар. Надирның монда дуслары бик күп Казанда, һәм тагын бер дустың синең турында фикерен җиткергән иде. Надир абый Бахавиев минем өчен ул дус кеше һәм аннан кала остаз кеше. Чөнки без аның белән балачактан ук таныш, безнең әти-әниләребез бергә аралаша иде. Шуңа күрә алар безгә кунакка килгәндә, без аларга кунакка барганда, без уйнап, аралашып үстек. Аның остазлыгы нәрсәдән гыйбарәт соң, ул үзенең хыяллары белән, фикерләре белән, идеялары белән гел уртаклашадыр һәм миңа ниндидер үрнәк, ниндидер маяк булып торадыр, чөнки аның идеялары һәр вакыт ниндидер стандарт булмаган, шундый үзенчәлекле иде. Мәсәлән, аңа бер 5-16 яшь булгандыр инде, ул пластический хирург булырга хыялланадыр, мәсәлән. Яки мәсәлән, ул мәктәпне үзенең яшьтәшләреннән
1-2 yılgamı erterek bitirdi. Şunday wunderkind diп әйтәбезне бик күп укый торган, шундый хыялый бер егет. Миңа абый иде инде. Һәм ниндидер менә остаз буларак тагы оларга бирергә кыен булган сорауларга җавап бирәдер, ниндидер җинси темалар белән егетләр, кызлар арасында булган мөнәсәбәтләр турындагы темаларга да ничектер темаларны ачадыр миңа. Вот, аларның өендә һәрвакыт кызыклы әйберләр бик күп буладыр, ниндидер микроскоплар, химик матдәләр, телескоплар, шундый кызык әйберләр күп була иде һәрвакыт. Һәм әлбәттә инде сәләт безне тагы да ныграк якынайтты. Сәләттә күп кенә төннәрне без аралашып уздыра идек. Менә шунда дахилык турында сөйләшкән бер эпизод нык истә калды. Надир абый кем беләндер диалог алып барадыр инде, мин тыңлап кына утырадыр инде. Ул икенче кешенең кем икәнен хәтерләмим. Надир абый шунда әйткән инде, дахилык турында. Ә мин үземнән чыгып аннан сорау бирдем, ә миңа ничек теге биюче дахи була аламы дип, ничектер шулай инде, миңа нәрсә эшләргә дигән шикелле сорау. Ул миңа әйткән инде, менә син тән дахи була аласың, синең тәнеңне өйрәнә аласың. Һәм шул ниндидер минем теге гомерлек ниятемә, максатыма әверелгән күрәсең. Шул сөйләшүләр. Надир абыйның Казанга кайтуына бик шат. Ниндидер җитмәгән бер пазл тулды кебек хәзер кулымда. Менә ничек мөһим, кашандыр кемнеңдер сүзләре шул хәтле мөһим була. Ә синең өчен кемнең сүзләре мөһим булган иде? Әллә алай кирәк булмадымы сиңа? Лорд Кельвин bir вакыт әйткән иде, мин урысча әйтәм инде. Юк, татарча тәрҗемә итәм. Һәрбер белемгә сан өстәргә кирәк. Сан булмаса, белем түгел, ул ниндидер кичкенә генә аңлау. Сан өстәсәң, һәрбер ниндидер, белмим, мәсәлән, яктылыкның көче, аның үз саны бар, люменнарда санала. Гравитациянын үз көче бар, ул G, тизләнү көчендә санала. Шулай итеп, аның сүзләре белем булыр өчен син һәр белемгә сан өстәргә тиешсең дигән сүз мине яхшырак инженер ясый дип уйлыйм. Үзе Лорд Кельвин, ул теге Цельсий, Фаренгейт бар бит. Кельвин ул тагын бер температураны санау саны дип әйтергә була. Без галәмгә барабыз дип сөйләштек инде, ә менә анда ачканчы үзеңне менә җирдә кайда галәмдә кебек хис итеп була икән? Концертларда бик берәр кем бугаз белән җырлый башласа, тува җырчылары горловое пение белән җырласа, син үзеңне галәмдә тоясың. Шул концертлар ачык йолдызларны күргәч, шул ук нәрсә. Бер вакыт менә без Калифорниядә шулда булган идек. Шул вакытта минем әле компания булмаган иде, мин башка компаниягә эшләгән идем. Башка бер компания, шундый ук минеке кебек стартап, үзенең ракеталарын җибәргән иде. Аларның ракеталары кыек итеп китте дә, туктады да, төште. Әмма шул төнне без шулда үткәрдек. Бункер өстенә ятып, болай йолдызларга карап, йокларга яттым. Һәм шундый тойгы булган иде, бәлки мин йолдызларга егылып төшә алам дигән тойгы. Гравитация булмаса, бәлки син йолдызларга тартылып, шунда егыла аласың дигән тойгы булган иде. Шуңа күрә табигать инде, табигатьтә үзеңне бик галәм белән якын дип хис итә аласың. Диңгез дә андый хис бирә ала. Мин серфинг белән шөгыльләнгәндә, шул галәм белән бер тойгысы бар иде. Шул вакытта син серфинг белән шөгыльләнәсең, синең яныңда дельфиннар уйный. Һәм тыштан карасаң, кешеләр уйный, дельфиннар уйный. Икесе дә шул галәмнең энергиясе белән уйный. Дулкыннары бар бит. Гравитация энергиясе, җил энергиясе, кояш энергиясе. Һәм кешеләр аның белән дә уйный, дельфиннар да аның белән уйный. Шул ниндидер тоташканлыкны тоя башлыйсың. Гел тыңлап кына утырасы килә менә. Нәрсә? Гел тыңлап кына утырасы килә менә. Әйе, менә Нияз сүз алды, анда тамашачылардан сораулар бар иде, берничә әйтеп китәләр. Әйе, әлбәттә, менә монда сорыйлар.
Дөньяда 5 урында йорт салу мөмкинлеге булса, кайда салыр идегез диләр. Берсе Казанда була, әлбәттә, һичшиксез сүздә юк. Икенчесе ниндидер җылы якларда, мин теләгән идем табырга шул җирдәге оҗмахны табырга уйлаган идем. Хавайга киттем. Анда бик оҗмах түгел ул, анда барыбер төнлә салкын, менә шул төнлә агач астында йоклап, уянып, агачтан берәр җиләк җигенеш алып, ашап, яшәү урынын табыр идем дә, шунда берәр нәрсә төзер идем. Бәлки Гоа утравындадыр, бәлки ул Кариб утрауларындадыр. Кайдыр шунда җылы якларда, башка ансыз зур йортта түгел ул, ниндидер океан янындагы хижина булса да җитә дип уйлыйм. Üçüncüsü киресенчә берәр нинди бик суровый Камчатка я Антарктида, кырыс җирдә булыр иде. Камчаткада я Антарктидада шул дөньяның бөтенләй башкача булуын күрергә кызык. Менә мәсәлән, Антарктидада теге озон тишеге бар бит. Кояштан килгән нурлар җиргә килеп, анда бөтен тере нәрсәне үтерә дип әйтә алабыз. Шул бик кырыс территорияләрдә ул җирдә һәм шул ук вакытта ул шул хәтле җир кебек түгел, син үзеңне башка планетада кебек тоясың. Мин Мохаве чүлендә бераз яшәгән идем, Калифорниядә 3 ел. Анда да бераз шул тойгы бар. Марста кебек яшисең, анда беркемдә юк. Бөтен җирдә шүл. Әлбәттә, кислород бар, шуңа күрә уңайлы. Ана шул ук вакытта ничектер күбрәк кешесез галәмне тоя башлыйсың. Аннан башка космоста минем проектым бар. Космоста җир шары өстендә, орбитада йортлар төзү. Аларны, мәсәлән, сыек пыяланы космоска алсаң, Бу парник йорт дип атала, шул инде. Киләсе сорау шуның белән бәйле булачак. Бирәләр. сыек пыяланы космоска алсаң, я эпоксидный клейны космоска алсаң, газ белән тутырсаң, ул шар итеп үсә башлый да, берәр нинди зурлыкка китергәч, аны үстерүдән туктыйсың да, шул шар ката һәм шар формасындагы йортка әверелә. Һәм башкасын шул йылдызат, звездолет ул үзе бер йорт кебек. Шул 10 мең кешене алып, үз йортында, галәмдә сәяхәт итәсең. Менә минем шәхсән үземнең дә сорау бар. Ул космоска чыксагыз, ниндирәк җырлар алып чыгарыгыз, анда бит кешеләргә моңсу булмасын өчен җырларда тыңларга кирәктер, шулай бит. Менә Space Oddity дигән җырны мин күргән бар, клибын мәсәлән космоста булган. Сез нинди тәкъдим итәргез, нинди җырлар, көйләр бәлки? Беренчедән мин бәлки яктылык тизлегеннән тизрәк барып, еракка китеп, җирдән килгән радио дулкыннарны тотып, беренче радиоларын тыңлар идем. Беренче радиолар шул бәлки 1930 елларда барлыкка килгәндер. Шул яктылыктан тизрәк барсаң, син шул элек Тотып була. 60-70 ел элек килгән дулкыннарны тотып, шул радиоларны тыңлый башлый аласың. Әлбәттә, яктылыктан тизрәк булу ул әле теоретик нәрсә, избатланмаган, хәзер әле аны мөмкин түгел дип әйтәләр, шуңа күрә алай әйтә алмыйм. Болай үзем белән грампластинка алсам, классик музыканы алыр идем, Штраус, миңа бик ошый, Нигезен җырларын алыр идегез? Дунай, һичшиксез алыр идем. Бер кино бар, «Украшение огня» дигән, шул ук Советлар Союзы вакытында ясалган. Анда да бик матур музыка язылган. Соңгысы Советлар Союзыннан «Гости из будущего» дигән бер фантастик сериал. Мәктәп кешеләре, мәктәп балалары өчен ясалган. Андагы да музыкасын алыр идем. Аннан башка әлбәттә көнбатыш культурасыннан Space Ambient дигән жанр бар. Анда бик күп нәрсәләр, Enigmaдан алып, Tubular Bells дигән
композициялар. Надир абый, Әйе. сіз болашақта кім білән хыялланган идегез? Һәм космосқа барга, вернее, ұшырға сіз қашан фикіріңіз келді? Башта космос турында, бәлки иң балашактан космос турында өметләнгән идем. Әтиәнием төрле энциклопедиялар космос турында сатып алган иде. Аннан башка әтием, ул да инженер. Фольга белән, дымовушка белән кечкенә ракеталарны төзәргә өйрәтте. Һәм белмим, ничектер ут синдә уйны уята. Утны күргәч, ул син шул ук вакытта уята да, шул космос теләгем һәм ракеталар төзү теләгем бергәләп кушылды да. Мин шул конструктор, космонавт юлы белән барга ниятләндем. Кем дигәндә, Советлар Союзының Королев, Туполев конструкторлары бик көчле йогынды ясады. Алар да бит Казанда эшләде. Аннан соң, әлбәттә, Германиядән Америкага киткән Фон Браун, Вернер фон Браун. Һәм шул ук вакытта Америкадагы эшләгән Бёрд Рутан дигән бер авиаконструктор бар. Ул һәр ел бер самолет, бер очкыч төзим дип әйтте дә, һәр ел бер очкыч төзегән вакытлары булган иде. Хәзер инде ул карт, ялкауланып ята кая шунда. Әмма шул үзеңне профессионал итү минем өчен бик кызык булды. Һәм мин шул кешеләр белән илһамландым да, үземнән иң көчле профессионал төзергә телим. Ул гомер буе эш. Университетны бетергәч, син профессионал булмыйсың, син әле генә профессионал булырга әзерләнә башлыйсың гына. Табышмаклар әйтмә дисең. Ярый. Безнең татар халкының табышмаклары төрле чордан алар. Атамның бер туны бар, ябынып булмый. Эше тулы агынҗы, санап булмый. Ак инҗе булса, ул ниндидер я җиләк җимеш, я... Юк. Юк. Бу синең белән бәйле турыдан туры. Атамның бер туны бар, ябынып булмый. Эше тулы агынҗы, санап бетереп булмый. Әйтә алмыйм. Сез нәрсә дип Галәм уйлыйсыз? түгелме? А? Галәм түгел микән? Ну, галәм диргә дә була. Энҗене йолдызларга тиңләсәң шулаймы? Әйе. Җавап нинди? Күк һәм йолдызлар. Атаның туны. Менә шундый табышмак безнең татарлар уйлап. Алайса ул Тәңре ата дигән Менә сүз. шулай алар уйлаганнар инде. Кызык. Зур палас төбендә йомры калач. Төбендә Йомры калач. Әлеге вакытта улай бер йомрык булып бетмәде әле менә хәзерге бүген мәсәлән. Берничә көннән ике атнада. әйдәгез балалар, нинди җавап? Ике атнадан бәлки бара. Син беләсеңме? Юк. Күк һәм ай иде ул. Калифорниядә бер урын бар, Kings Canyon дигән, ул каньон, әмма ул теге зур каньон түгел, ул Калифорниядәге бераз кечерәк каньон, ул табигать белән тулган, анда агачлар зур, таулар зур, таулар өстендә агачлар да зур, күк күренә, кечкенә тиеннәр йөри, су акканда, өстә зәңгәр, аста яшел. Аны күргәч, башым әйләнә башлады. Безнең җир ул изге урын, бөтен җир изге урын. Һәр агач изге, һәр хайван изге, һәр кош һәм зәңгәр күк тә изге. Зәңгәр күкне берничек тә агулатып, соры күкләргә әверелдергә ярамый. Чиста суларны агулап, әллә нинди сточный суларга әверелдергә ярамый. Америкада яшәү сезгә нәрсә бирде? Нәрсәсендә? Башка цивилизацияны күреп, үзебезнең цивилизациянең шул кадәр искиткеч кызык булуын күрдем. Күбесенчә менә татар цивилизациясе ул үзе бер цивилизация. Без алай дип уйламыйбыз, без күбесенчә без Россия эчендә, без дөнья күләмендә, безнең специалистлар я Мәскәүгә китә, я Америкага китә. Менә анда 18 ел яшәп, ничектер күрәсең, менә бу цивилизация булай итеп ясалган, монысы булай итеп ясалган. Ә безнеке башкача ясалган, ул искиткеч кызык икән.
аңа фән җитми, аңа инженерия җитми, әмма без шул татар телендә ул нәрсәләрне барсак, алып барсак, без бик көчле, бик кызык итеп үсә алабыз. Бездә дуслык бик көчле кешеләр арасында. Башка халыклардан да көчлерәк, кызыграк. Эш ул, эш түгел инде. Менә мәсәлән, мин профессионал, Нурбәк профессионал, Илшат Рахимбай режиссер бәлки беләсездер, ул да профессионал. Без бер-беребездән беркайчан да көнләшмибез, бер-беребезне сыгарга тырышмыйбыз. Һәрберебез үз өлкәдә үсеп, бер-беребезгә идеяләр белән булышырга тырышабыз. Бу бик татар сыйфаты дип уйлыйм. Шуны алып, без аны дөнья күләм түгел, ә үзебез халык күләм үстерә алабыз да бер-беребезгә булышып, бик төрле өлкәләрдә бик зур уңышларга ирешә алабыз дип уйлыйм. Сез чит илдә озак яшәгәнсез, хәзерге вакытта сез бик чиста итеп татарча сөйләшәсез. Сезнең Америкада татарча аралашырга дусларыгыз бар идеме? Күбесенчә юк иде. Мин татар гимназиясендә укыдым, шуңа күрә нигезләрем көчле. Монда килгәнче 2 ел буе күбрәк итеп татарча шагыйрьләрне, Тукайны күп итеп укыдым, телевидениедән, ТНВны карадым. Үзең үстерү дигән сүз, ул менә хәзер мин шагыйрьне укыйм, менә хәзер мин татарча нәрсәнедер карыйм, хәзер мин татарча язам. Менә бер атна элек татарча фәнни мәкаләне яздым. Микрограмм ягулык өчен туры үтә үткәргечле туры тизләткеч нигезендә ясалган термотөш реактор. Мин аны урысчада яза алар идем, инглизчәдә язар идем. Мин аны махсус татарча яздым. Татар фәнне үстерер өчен аны татарча язарга кирәк. Шулай итеп, ул үзеңнән тора, үзеңне махсус итеп, бу миңа мөһим, бу безгә мөһим, шуңа күрә мин шулай итәм дип уйларга кирәк дип уйлыйм, һәм мин шулай уйлыйм, шулай итәм. Ул әле рун язуларында казып чыгарып йөри иде, ул галәм турында гына уйлап түгел. Ансы кайдан инде идея булды ул? Алфавит берничә көн элек булган, берничә көн элек интернетка да куйган иде. Айзат Минхаҗев белән бергәләшеп, алар яңа төрки әлифба эшләделәр. Әлифбалар төрлечә. Төрекләрнең латин, Россиядәге яшәгән төрки халыкларының ул кириллица. Элек бездә гарәп әлифбасы да булган иде, әмма безнең үзебезнең нәрсә ул руннар. Чөнки гарәп әлифбасы гарәпләрдән килгән. Кириллица Византиядән килгән, латин алфавиты Рим империясеннән килгән. Византиядә хәзер яшәми, Рим империясы да хәзер яшәми. Безгә ул үлгән империяләрнең әлифбаларны нигә кулланырга, бездә үзебезнең әлифба булса. Һәм ул шул ук вакытта төрки халыкларны берләштерү ысулы. Мен монда руннар әзерләгән идем. Безнең әлифбалар Укый алырмы икән? Үзем дә авырлык белән әкренләп укый башладым, инде бусы Q, Е, Q. Мен шул алфавит буенча яздым аны, алар циган алфавиттан карап. Киек каз юлы. Безнең галактиканың исеме. Безнең галактика. Шуңа күрә менә моны яулап алабыз. Менә Киек каз юлы турында мин бер вакыт бик эзләдем, ни өчен шулай атала дип. Мин таба алмадым аны, кызганычка каршы бер кайда аңлатмасын. Менә син үз фикереңне әйткән, әйтәле ни өчен алай атала дип. Тәңре турында да кемдер әйткән иде, ул бәлки мифологиядан килгәндер, шул мәңге су өстендә оча торган ак каз, ул Тәңренең Шундый образы. Образы, бәлки шуннан килгәндер ул. Беренче тапкыр ишеттем, беренче тапкыр 2 атна элек Менделеев таблицасында татарча гына укыдым. Мәсәлән, кислород татарча ул ут туар. Утны тудыра торган элемент. Водород ул су туар. Углерод ул күмер туар. Һәм әлбәттә анда бакыр белән. Туар, шундый французсын сүз күрсәтә. Туар. Ой. Надыр син үзеңне 5 елдан соң кайда, ничек?
Көз алдына китерсең, китерсең килә. Минемчә, мин Казанда булырмын. Бездә ОКБ төзелер. Беренче итеп без вездеход, мин аны су атлар дип атыйм. Ул су өстендә атлый ала торган вездеход. Ны төзеп, инде аны төрле компанияләргә бирербез. Казан белән өске Услон арасында паромнар төзербез. Ул вакытта бәлки шул электр самолетларны төзи башларбыздыр. Минем YouTube каналында аның беренче прототипы инде бар, әмма ул 5 сантиметр биеклеккә генә очкан нәрсә. Әмма мин үземә аны исбатладым, аны төзергә була дигән сүзем бар. Шуңа күрә аны инде беренче тапкыр Казанка елгасында инде испытать итә алырбыз дип уйлыйм. Җитәрлек акча булса, әлбәттә миннән генә тормый ул, я инвесторлардан, дәүләттән, я халыктан тора инде. Җитәрлек акча булса, инде космодром төзи башларбыздыр. Куйбышев су саклагычында бар жылы космодромны төзәргә була, һәм аңардан экологик чиста ракетларны җибәрергә космоска була. Шуңа күрә җитәрлек акча булса, ул вакытта инде ракетларны төзи башларбыз дип уйлыйм, һәм аларны шул су саклагычның уртасында сынауларын үткәрә башларбыз дип уйлыйм. Шулай. Галәмгә Надир белән сөйләшкәнбез. Йолдызларга, галәмгә чыгып була, хыял белән чыгып була. Беренче чиратта бары хыял булырга тиеш. Калет тапшыру бүгенгә тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Хушыгыз. Надир әфәнде, менә безнең әзер инде рәкүтәләр. Исем бирергә кирәк дип уйлыйм, инде исем бирәбез. Мин салкын яктылык дип бирәм үземнең исемне. Ничек? Салкын яктылык. Ул йолдызларның уты һәм йолдызларга оча торган рәкүтәм. Минеке Ул инде шәргә әзер. Йолдыз нуры дип атыйм. Яхшы. Хәзер алга чыктабыз. Алга Сәяхәтләргә. Киттек.